Елның март аеннан Бабич участок больницасына эшкә кайттым. Родильное отделениегә эшкә куйдылар. Шул вакыттан эшли башладым. Районның участок больницасын өч хатын-кыз җитәкләп барадыр ие. Главврач Амира Нагиевна, педиатр Шәдилә Абдуллина, стоматолог Нонна Александровна. Шушы өч кыз хатын җилкәсендә Бабич участок больницасы яшәвен дәвам итте. Шәдилә Абдулловна һәр көнне безнең Бабич роддомына кереп балаларны һәр көнне карыйдыр иде. Үзенең чисталыгы белән, үзенең пөхтәлеге белән, үзенең требовательности белән без, без аякта басып тордык инде аның алдында. Аның специаль үзенең халаты бар иде. Только аның халаты үтүкләнгән шапочкалары белән аныкы гына булып торадыр иде. Ике мәртәбә кулын ачы сабын белән юмыйча ул балаларга тотынмыйдыр иде. Шундый бергә-бергә эшләдек. Ул вакытта ничек кенә өлгергәндер ул. Роддомга да керәдер иде. Аннан соң өйгә Бер юлда да буладыр ие. Ул вакытта балаларның күп чагы. Стационарда авыру балаларын да карыйдыр ие. Әле аның өстен, өстенә мәктәп балалары, детсад балалары һәрбарчасы аның өстендә иде. Рәхмәт яусын, исән-сау, матур гына эшләдек.